Исәмсез балалар, конфликтлар буенча практик өлешебез. Балалар, конфликтлы хәлләрдә үзебезне тотарга өйрәнәбез. Ничек дөрес тыңларга? Беренче, сабыр бул, бүлдермә, комачаулама, исеңдә тот. Тыңлаучының бурычы сөйләүчегә проблемаларын әйтергә ярдәм итү. Икенчесе, кешегә бәя бирмә. Әгәр син сөйләүченең хис-тойгыларын бәялисең икән, ул үз-үзен яклый яки сиңа каршы әйтә башлаячак. Өченче, кемнең хаклы, ә кемнең гаепле булуын ачыкларга тырышма. Тыңлаганда сөйләүченең фикеренә бөтен игътибарыңны бир. Дүртенче, киңәшләр бирмә, исеңдә тот. Конфликтта иң яхшы нәтиҗәләргә киңәш бирүчеләр түгел, ә анда катнашучылар үзләре килә. Ә хәзер балалар, конфликтлы хәлләрдә арадашчы аша уңышлы аралашу кагыйдәләрен язып алыгыз. Беренчесе, арадашчының сорауы яки сигналы буенча гына сөйлә. Икенчесе, башка кешегә хөрмәт һәм ышаныч белән кара. Өченчесе, мөрәҗәгать иткәндә оппонентны сезнең очрашу алдыннан ул үзе ничек теләсә шулай ата, яисә ул алмашлыгын кулланаска тырыш һәм аңа исем белән эндәш. Дүртенче, оппонентны да, арадашчыны да бүлдермә, сабыр бул, түземлек күрсәт. Дәресебезнең практик өлеше тамам. Киләсе дәресләребезгә кадәр.